Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатинол, гатаба кайбер темалар турында. 1 апрельдән хәрби хезмәткә язгы чакырылыш башланды. Булачак солдатлар ниди хәрби бүлеккә эләгергә омтыла. Кар эрегәч өмәләргә чыгарга 1 апрельдән Татарстанда санитар-экологик 2 айлык башланды. Чаллыда нинди урыннар чистарылачак. Соңгы тәүлектә Татарстанда яшәүче 36 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда узган тәүлектә коронавирусның тагын 7 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп, 6 апрельгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 19633 очрагы билгеле. Аларның 16664 терелгән, 58 узган тәүлектә. 1 апрельдән рәсми рәвештә хәрби хезмәткә язгы чакырылыш башланды. Булачак солдатлар медицина комиссиясе уза һәм нинди хәрби бүлеккә эләгергә теләүләре турында фикер алыша. Бу коронавирус пандемиясе чорында 2нче язгы чакырылыш. Толырак хәбәрчебез материалында. Быел язгы чакырылыш пандемия булга карамастан үз вакытында башланды. Узган ел изоляцияләү режимы аркасында чакырылыш кампаниясе 1 айга кичектерелгән иде. Бүген булачак солдатлар һәм хәрби комиссариат хезмәткәрләре коронавирус профилактикасы буенча таләпләрне үтәргә тиеш. Обязательный вход в масках, обязательное измерение температуры, дистанция. По всему военному комиссариату есть разграничительные линии, не менее 1,5 метров. Ну, все нормы и требования санитарные мы стараемся выполнять в полном объеме. Россия кораллы көчләре Чаллыдан 300-дән артык егетне көтә. Аларның күбесе хәрби диңгез флотына яки президент полкына эләгергә хыяллана. Ә кайберәүләр хәрби комиссариат каршындагы автомәктәптә укып хәрби шофер булырга әзерләнә. Мне предложили отучиться на права на категорию С бесплатно от военкомата. Я согласился, получил права на категорию С. Ну, далее, после армии, я собираюсь пойти в госорганы. Чтобы служить в госорганах, нужна армия, соответственно. Егетләрнең беренче төркеме апрель уртасында ук хезмәт итәргә китәчәк. Язгы чакырылыш исә 15 июльгә кадәр дәвам итә. Лилия Гатина, Валерий Новожилова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Җәмигъ мәчете төзелеше дәвам итә. Узган ял көннәрендә Чаллыда Татарстан мөфтие булып китте. Камил хәзрәт Самигуллин эшләрнең барышын бәяләде һәм булачак мөселман гыйбадәтханәсенең шәһәрнең инҗи бөртеге дип атады. Толырак алга таба. Татарстан мөфтие өчен булачак мәчет буенча экскурсияне Чаллы шәһәре имам мөхтәсибе һәм шәһәр мэры уздырды. Алар төзелеш эшләренең барышы һәм мөселман гыйбадәтханәсенең киләчәк язмышы турында фикер алыштылар. Манараларны куярга и начать бы это строительство 2 больших минаретов. Да. На зур манара кергәндә 2 яктан. Менә шуларны Алла бирсә башларга. Мәчет төзелеше өчен беренче таш салу буенча тантаналы чара 28 ел элек 1992 елда ук булган иде. Исегезгә төшерәбез, төзелеш эшләре шәһәрдәшләрнең хәйр акчаларына салына. Әним әйтә инде, улым эшләсәгез, җиренә җиткереп эшләгез. Поэтому әле анарга шөкер Аллага 87 яшь кенә. Килеп китте карап. Больниста ята, значит, в СМПД. Килеп китте, карап. Указаниялар бирде, инструкциялар бирде. Мәчет төзелеп бетмәсә дә, быел җәйгә үк биредә беренче җомга намазын үткәрү планлаштырыла. Менә бу ике як, ике канат дип әйтәбез. Берсе моның хатын-кыз ягы, бусы ирләр ягы, монда керәләр, шишнәләр, тәхират бүлмәләре бөтен шунда була һәм монда инде уку класслары булачак, яки безнең мәчет яны курсларын өчен менә бу як уку бүлмәләре булачак. Моннан тыш проект буенча мәчет эчендә конференц-зал, никах уздыру өчен бина, ашханә, медпункт каралган. Мәчет Татарстандагы иң зур иман йорты булыр дип көтелә. Шулай ук Чаллының төп истәлекле урынына әйләнәчәк. Это же не просто мечеть, это центральная мечеть города. Это будет жемчужина, это некий символ притяжения. Посмотрите на Кул-Шариф. Что он означает? То есть он затмил уже и Сюмбике, затмил другие объекты. Все туристы в основном фотографируют Кул-Шариф. То есть это символ Казани сегодня, можно так сказать. И я считаю, что эта мечеть тоже будет символом вашего города. Җәмигъ мәчетен якындагы 5 елда төзеп бетерү планлаштырыла. Бу урын дини объект булудан тыш мәчет янындагы мәйданда төзекләндереләчәк. Биредә ял итү һәм йөрү өчен урыннар булдырылачак. Гыйбадәтханәнең үзендә экскурсияләр үткәрү күздә тотыла.
Айгөл Низамова, Валерия Новожилова, Айдар Мусин, яңалыклар. Шолы мэрін Ойл Мағдиев шәһәрдәшләрне өмәләргә чыгарга чакырды. Синтар экологик 2 айлык 1 апрельдән башланды. Өмәләр җәй башына кадәр дәвам итәчәк. Башкарма комитет җитәкчесенең 1-нче урынбасары Илья Зуев сүзләре буенча 2 айлык эчендә барлык предприятиеләр һәм оешмалар шәһәр территориясын җыештыруны тәэмин итәргә, ә идарәче компаниялар йорт яны территориясендә чистарту эшләрен башкарырга тиеш дип белдерде. Шулай ук шәһәребездә агачлар һәм куаклар утырту, чәчәкләр түтәлләр булдыру зарури дип искәртеп үтте. Рапунцельләр арасындагы бәйге Чаллыда Кама аръягы озын тулым конкурсының сайлап алу туры узды. Кызлар һәм туташлар үзләренең озын сәламәт чәчләрен генә түгел, иҗади сәләтләрен дә күрсәттеләр. Катнашучылар кызыклы номерлар әзерләгән, алар шулай ук чәчләрен карау серләре белән дә уртаклаштылар. Кама аръягы озын тулым төбәк бәйгесе традицион рәвештә инде 20 елдан артык оештырылган. 5 яшьтән 35 яшькә кадәр булган чаллылар чәчләренең матурлыгын күрсәтә. Жюри әгъзалары тулымның озынлыгын һәм калынлыгын үлчи һәм чәчләренең структурасын, матур ялтырауклы булуын карый, әмма бу бәяләүдән бердән-бер критерий түгел. Это конкурс не только длинных волос, это конкурс красоты, обаяния. Все вкупе смотрится, и волосы, и обаяние, и общая красота, то есть все вместе. Из всех этих составляющих складывается то, что девочки выходят в финал. То есть мы должны сейчас вот из этих 200 поданных заявок выбрать 15 человек. Беренче булып сайлап алуны иң яшь катнашучылар узды. Алар җырлар башкарды, биеделәр һәм шигырьләр сөйләде. Оештыручылар сүзләренә караганда, нәкъ менә шушы категориядә җиңүчеләрне сайлап алу кыенрак. Biz bugünkü beygege bir güzel hazırlandık. Elbette bu beygi bula diyen kurgeç mine kontakt saytında kurduk degen şulay hazırlandık. Jırlar öğrendik, şiirler öğrendik, şeşlerimizin indi mine bir ухаживать edip kildik. Big jingesi kile bu beygide. Мен да беренче тапкыр катнашсам да, минем нык жиңәсем килә. Мин бик нык чәчләремне карыйм, аларны ухаживать итәм. Барлык катнашучылар 3 яшь төркеменә бүленде. Аларның һәр кайсысында финал этабында 5 конкурсант катнашачак. Иң затлы чәч тулымы исә бүген 6 апрель көне игълан итәчәкләр. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Айдар Мусин, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз. Сеть АЗС «Кузкей» – это отлаженная система поставок только качественного уфимского топлива. Сеть АЗС «Кузкей». Выбирайте качество. Экомаркет – основа здоровья. Продукты для повышения иммунитета и снижения веса. Полезные перекусы, обеды, кондитерские изделия без сахара, постные изделия. Натуральная алтайская косметика. Торговый центр «Октябрьская», 1-й этаж. Магазин «Основа здоровья». Торговый дом «Экостиль» реализует и производит монтаж террасной доски в Набережных Челнах. Терраса, грядки, сайдинг, забор. Скидки на монтаж. Телефон 8 987 281 61 08.